Яфракның тышкы төзелешенә багышланган дәресебезнең практик эшенә рәхим итегез. Беренче бирем. Тест биремнәрен шишегез. Дөрес җавап. Төп яфрак сеңерчәләнүе төрләре. Каурый-сыман, бармак-сыман, параллель, дуга-сыман. Эчәрле катлаулы яфрагы булган үсемлек каен җиләге. Сапсыз яфракларның төбе сабакны әйләндереп алып, җиңсәле яфрак хасил итә. Икенче бирем. Бирелгән яфракларны карагыз. Яфракларны тасвирлау дип аталган таблицаның буш шакмакларын тутырыгыз. Җавапларыгызны тикшерегез. Өченче бирем. Бирелгән җөмләләрнең дөрес булу-булмавын ачыклагыз. Җавапларыгызны тикшерегез, хаталарны табыгыз, анализлагыз. Дүртенче бирем. Түбәндә бирелгән сүзләрне кулланып, текстта төшеп калган сүзләрне языгыз. Дөрес җавап. Яфрак. Яфракның төзелеше шактый катлаулы. Ул яфрак җәймәсеннән, саптан, яфрак төбеннән һәм төпчек яфраклардан тора. Яфрак җәймәсе яфракның җәенке, яссы өлеше. Ул төп ягыннан сапка күчә. Бу яфракның сабак-сыман тарайган өлеше. Яфрак сабы үзенең торышын үзгәртә ала һәм үзе белән яфракны да яктыга бора. Сапның төбе турыдан-туры сабак һәм аның буынына тоташа. Сапның төбендә төпчек яфраклар була. Төпчек яфрагы булмаган үсемлекләр дә бар, мәсәлән, энҗе чәчәк, сукыр кычыткан һәм башкалар. Бишенче бирем. Мәсьәләне шишегез. 1 гектар кырда 500 кәбестә үсә. Аларның һәрберсе тәүлегенә 1 литр суны парга әйләндерә. А. 2 җәйге ай, ягъни 60 көн дәвамында 300 гектар мәйданда үсүче кәбестәләрне сугару өчен күпме дым кирәк булуын исәпләгез. Б. Күпчелек үсемлекләр иң әүвәл яфрак яра, аннан соң гына чәчәк ата. Әмма башта чәчәк формалаштыручы үсемлекләр дә бар. Бу күренешне аңлатыгыз. В. Үлән, пешәнне көннең теләсә кайсы вакытында чабырга мөмкин. Әмма халык моны иртән эшләргә киңәш итә. Ничек уйлыйсыз? Ни өчен? Шишу. А. 2 җәйге ай, ягъни 60 көн дәвамында 300 гектар мәйданда үсүче кәбестәләрне сугару өчен 9 миллион литр яки 9000 куб метр дым кирәк булачак. Б. Җил ярдәмендә сиркәләнүче үсемлекләр яфрак ярганчы ук чәчәк ата.
Бу очракта җилгә каршы торучы яфраклар булмый. Бөҗәкләр ярдәмендә стеркәләнүгә яраклашкан үсемлекләрдә кире эзлеклелек күзәтелә. Алар иңлек яфрак яра, аннан соң гына чәчәк ата. Яфраклар бөҗәкләргә киртә булып тормый. В. Иртән үлән чык белән капланган була. Чык тамчылары чалгы һәм үлән арасындагы ышкылуны киметә. Шуңа да чабучыга азрак көч сарыф итәргә туры килә. 6нчы биремне мөстәкыйль эш буларак тәкъдим итәм. Бирелгән рәсемдәге яфракларны 2нче биремдәге үрнәк буенча тасвирлагыз. Бүгенге дәресебездә без яфракның тышкы төзелеше белән таныштык. Яфракның эчке төзелешен, күп санлы функцияләрен киләсе дәресебездә өйрәнербез. Көтеп калам. Сау булыгыз.